Исәнмесез, эфирде Татарстанның көньяк-көншығыш хабарлары, студияда Лилия Сәлімжанова, бүгінгі программада. Сайлау участокларда да, йортларда да өтті, тауыш беру нешік узды, үш күннің ең яқты мезгілләрі. Гараж диварлары ишлеу нәтижесендә үш кіші зыян көрді, тикшерушілер вақиғаның нешкәліклерін үйрәнә, хәләкәт орнында нәрсәгә иғтибар бирелді. Музыкаль ярым-марафон игрушылырға нешек дәрт беріп тұрдылар, хам финишқа бірінші болып келіп жетерге инструменталь күйлер кімнерге ярдам етті. Сайлау участоклары ябылды, Россия Федерациясы Дәулет Думасына депутатлар сайлау түгелленді. Әлмәтлілер де сайлады. Үш күн тауыш берунің ең яқты мезгілләрі ненде болды соң? 62 сайлау участогы шәһәрдә тауыш беруның беренче көнендә иртәнге 8-дә ачылды. Сайлаучылар бина ачылғанча ук җыела башлады. Сайлаулар Роспотребнадзор таләпләре буенча узды. Бердә социаль дистанция билгесе, алгы пәрдәсез тауыш беру кабиналары, кулларны һәм өслекләрне эшкәртү өчен антисептик, шәхси битлекләр, перчаткалар һәм ручкалар каралган иде. Алдан тауыш берүчеләр арасында Татнефть җитәкчелеге дә бар иде. Сайлауларга гадәти булмаган рәвештә дә килделәр. Шулай итеп, Урам театры актрисасы спектакль герое образында тауыш бирде. Сайлау участокына кыз тәнәфестән файдаланып, тауыш берүчеләр һәм участок хезмәткәрләренең кәйфен күтәрү өчен репетициядән соң килгән. Сайлаулар көннәрендә әлмәтлеләр сакшы әлмәт экологик акциясендә катнаша алды. Сайлау участоклары нокталарында иске батареялар һәм пластик капкачлар тапшырырга, алмашка яшел беләзекләр алырга һәм аларны үз чиратында бүләкләргә алыштырырга була иде. Әлмәттә тауыш бирү барышын махсус күзәтүчеләр карап торды. Ксения Иванова Инстаграмда аны Ксю Марков дип беләләр, лайфстайл блогер. Ул үзенең әбүнәшләренә тауыш бирү процесының ачык булуын күрсәтте һәм аларда катнашырга чакырды. Тауыш бирүнең төп 3-нче көнендә Әлмәт районы башлыгы сайлады. Драма театрында 797-нче участокка ул гаиләсе белән килде. Сайлау участокларына беренче тапкыр тауыш бирүчеләр дә бар иде. Әлмәт районында шундый 1808 кеше теркәлгән. Тауыш бирүнең 3 көнендә дә күчмә сайлау комиссияләре эшләде. Шулай итеп, алар гариза буенча Галия Зайнуллинага да килделәр. Һәр вакыт үз гомеремдә бер вакытта да сайлауга бармый калмадым. Һәр вакыт бардым. Һәр вакыт кемне телим, шуны шул кешегә голосовать иттем. Жұмға екшәмбі күнлерінде ертәнгі 8-ден кешкі 8-ге қадар шәһәрдә 62, районда 54 участок сайлау комиссиясы эшләде. Сайлаучылар саны 111419 кеше, районда олар саны 37033 кеше тәшкил итә. Әлмәтнең Шевченко урамында гараж җимерлеү нәтиҗәсендә берничә кеше зыян күрде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгына бу хәл турында хәбәр 19 сентябрьдә төнге 11 яртларда килә. Шевченко урамындагы 7-нче йорт янында гаражда газ баллоны шартлау очрагы ачыклана. Нәтиҗәдә төзелеш өлеше җимерелгән. Гаражны ял итү урыны буларак җиһазландырганнар. Бу хакта бәйрәм калдыклары, шашлык, ризык, күп санлы тәмәке тартмалары да сөйли. Хәләкәттән соң урынга янгын сүндерү һәм коткару гарнизонының оператив төркеме килә. Хәләкәт нәтиҗәләрен бетерүгә 23 кеше һәм 11 әмлек техника җәлеп ителә. Ачык яну күзәтелми. Гаражда 3 хатын-кыз һәм 2 ир-ат ул иткәнлеге билгеле. Хәләк булучылар юк, хатын-кызлар гына зыян күргән, аларның барысы да Үзәк район хастаханәсенә озатылган. Урынга күрше гараж хуҗасы һәм тикшерүче чыккан. Күрше хәбәр иткәнчә, алган дивар иске суыткычка, балалар коляскасына, кроватка һәм эш инструментларына зыян салган. Бина хуҗасы гаражны склад итеп кулланган. Зыянга бәя биреләчәк, фаҗиганың төгәл сәбәбе ачыклана. Әлмәттә авыл хуҗалыгы ярминкәсе эшләде. Татарстан һәм Башкортстан фермерлары яшелчә, бал, ит һәм сөт продуктлары саттылар. Теләге булган һәр кеше иртәнге 8-дән көндүзге 2-гә кадәр авыл хуҗалыгы продукциясен сатып ала алды. Николай Воронов 40 елга якын стажга ия умартачы. Рус окташыннан корабыда юкә һәм кәрәзле бал алып кайткан. Ул урта рус токымлы бал кортлары тота. Алар артык усал түгел ди. 1 килограмм кәрәзле бал 500 сум, 3 литрлы корабыдай балы 1500, ә юкә балы 1600 сум тора. Ярминкәдә яшелчәләр, бәрәңге һәм суган тәкъдим ителде. 1 килограмм суганның бәясе 25 сум, бәрәңгегә ихтыяҗ зур. Кайбер сатып алучылар берничә капчык белән алалар. Аны Башкортстаннан китергәннәр киласы 35 сум тора. Бер капчык 1000 сумга якын тәшкил итә. Башка хуҗалыклар ит һәм сөт тәкъдим иттеләр. Бирдә Әлмәт сөт комбинаты, Такарликов авыл хуҗалыгы продукциясе бар. Ә Оппак авылыннан фермер Ойрат Пукачев сыер ите алып килгән. Фермасында 500-600 баш мал тота. Ярминкәдә инде беренче ел гына катнашмый. Итнең килограммы 350 сум. Моннан тыш ярминкәдә бияләйләр, шәлләр, сөт продукциясе саттылар.
Тілегі болған харкім ауыл хұжалығы ерменгесіне ертенгі 8-ден күндізгі 2-ге қадар боралды. Ерменке яңа базар янында хам нефчі мәдәниет юрты мәдәнінда ашылады. Баулы районында Есіргеп ауылында реконструкциядан соң тау шишмәсі ашылды. Ол шишмәләрне түзекләндіру программасы бойынша яңартылды. Нефчілер хам ауыл халқы күші білен 2 ой ішіндә бирдә зур іш башқарылды. Айгүл Хусайынова дәвам итә. Фензия Идиатулина тумышы белән Исергеп ауылынан хәзер инде лайыклы ялга чыккач туган ауылына әйләнеп кайта. Әлеге шишмәгә бала чактан ук йөри идек ди ул. Һәр вакыт аның суларын ишә идек. Урманга барганда, урманнан кайтканда, булай ауылда туганнарыбызга барганда без шушы шишмәгә тукталып китә идек. Шишмә ачылышына кунаклар һәм ауыл халкы җыелды. Төзекләндерелгән шишмәне кызыл тасма белән кисеп ачтылар. Исергеп ауылында 10-га якын шишмә бар. Аларның кайберләре быелгы коры җир аркасында кипкән, ә менә тау шишмәсе исә һәр вакыт шифалы, салкын су белән җирле халыкны шатландырып тора. Тик төзекләндерелмәгән шишмәгә соңгы вакытта исергеплеләр сирәк йөри башлаган. Шишмәне төзекләндерү бурычын нефтчеләр үз өстенә алган. Алар көче белән бик зур эш башкарылган. Шишмә тирәсендә беседка балалар өчен уен мәйданчыгына кадәр ясалган. Шишмәне төзекләндерүдә авыл халкы да актив катнашкан. Сулык территориясен тәртипкә китерүгә, шу бүләннәреннән арындырырга беренчеләрдән булып сакаллар килә. Алар арасында Суфиян Нәгимов та бар. Шишмәне тантаналы ачу көнендә ул үзенең 85 яшьлек юбилеен каршы алды. Монда гел аяк басарлык түгел, шу бие тигәнәк. Шул мәсҗидкә намазга йөрергә тырышып, ишкер чүмәлә шу бие канасы аны зурлап алып башкарып чыктылар инде Аллага шөкер. Бу көнне Шишмәнең шилтере баккан тавышына район һәм авыл мәдәният йорты артистлары кушылды. Алар авыл халкына һәм кунакларга бәйрәм концерты бүләк иттеләр. Исергепле Камил Шамсаров сүзләренә Германияда яшәүче композитор Ирек Абдрахманов Шишмә ачылу уңайыннан махсус җыр иҗат иткән. Җырны район мәдәният йорты солисты Линар Солтанов башкарды. Ярты гасыр эчендә юл хәрәкәте кагыйдәләрендә нинди үзгәрешләр кертелгән? Әлеге сорауга җавапны өлкәннәр көненә багышланган Автобабай 2021 конкурсына катнашучылар белә. Алар машина йөртү хукукын 60-нчы һәм 70-нчы елларда алган. Конкурсның муниципаль этабында исә алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә һәм машинаны фигуралы йөртү осталыгында үзләрен сынады. Грантының рулі артында Нәфис Маннанов. Ғымыры бойы диярлік ол рулі артында. Оның автомобиль ерту стажы ярты ғасыр. 1967 елының декабрендә машина ерту хукукына ие була. Изменились очень много. Я удивился даже. Әҗәпләнүемне яшермим, карап укып тормагач, бик күп кагыйдәләр үзгәргән. Без юл йөрү кагыйдәләрен беренчеләрдән булып өйрәндек. Хәзер инде аларның кайберләре бөтенләй киресенчә яңгырый. А сейчас совершенно противоположные понятия. Автобабай бәйгесендә Нәфис Маннанов беренче тапкыр катнаша. Ярыш турында килене сөйләгән бабай үз чиратында үз көчләрен сынап карарга була. Аның эше дә гомер буе машина йөртү белән бәйле. Конкурсның теоретик өлешендә 4 хата ясаган. Узнал очень много нового. Оказывается, мы бик күп яңа нәрсәләр белдем. Без барыбер ношар беләбез икән. Кагыйдаларны кабатларга кирәк. Өлкән булсак та, бернинди тавышламаларга өметләнергә ярамый. Хәер, практикада шигем юк. Теория оксы икән. Вождения нету, мы насчет теории, оказывается, хромаем. Полигонда конкурсантлар машинаны фигуралы йөртте. Барысы да вакытка. Ренат Хайруллин да кагыйдаларын үзгәрүен раслый. Беренче һәм соңгы тапкыр имтиханны ул 1974 елда тапшырган. Юл хәрәкәте кагыйдаларының үзгәрүен даими күзәтеп торырга туры килә ди. Немножко берем литературу. Кирәкле әсбапларны бераз укыштырам. Хәзер интернет бар. Белмәгән әйберләрне шуннан табырга була. Находишь, что не знаешь. Все уже знаешь. Практикада катнашучылар әйтүенчә, теорияга караганда җиңелрәк һәм гадәти, тик кайберләре шулай да конусларны бәрдерә. Әмнә Рафик Лотфуллин иң остасы булып чыкты, ул беренче урынны яулады. Александр Куликов исә көмеш призер. Әлеге ике җиңүче конкурсның зона этабында катнашачак. Ә инде зона этабы лидерлары Казанга 1 октябрьдә өлкәннәр көнендә республика этабына барачак. Әлмәттә сәләмәтлек милиясы акциясы кысаларында йөгерделәр. Соңрак Татарстан кроссы һәм музыкаль ярым марафон узды. Йөгерештә мәктәп укучылары, студентлар, предприятие хезмәткәрләре һәм барлык теләүчеләр катнашты.
сәләмәтлек милиясы курсында беренче булып укучылар һәм студентлар старт алды. Аларның бурычы яшьләр үзәгенә кадәр 1 км 600 метр, ягъни 1 мильне йөгереп үтү. Укучылар йөгерешеннән соң студентлар Татарстан курсында стартка чыкты. Соңрак музыкаль ярым-марафон башланды. Беренче йөгереш 3 км дистанциягә. Катнашучылар арасында пенсионер Валентина Ивановна да бар. Ул мәктәп елларыннан ук йөгерү белән шөгыльләнә. Ханымга 73 яшь, 3 км ораны ул бик теләп узды. 3 километрға икенче қатнашушы Мәдина Варфоломеева да рәхәтләнеп йөгерде. Үзенең туған күнен нәк шулай итеп үткәрергә карар кылган. Марафонның җиңүчесе булы Фәнил Тахватуллин танылды. Быел ул ветераннар арасында Россия чемпионатына барырга тиеш булган, әмма ярышларны кичектергәннәр. Физик әзерлеген музыкаль ярым марафонда сынаган. Төп стартлар 10 һәм 21,1 километрлы дистанцияләр иде. Маршрутлар буенча спортчыларны музыка дәртләндереп торды. Катнашучылар Ленин, Шевченко, Мәржани, Гагарин, Чехов урамнары булып йөгерделәр һәм Нефтче мәдәният сарайына әйләнеп кайттылар. Татарстанның көньяк-көнчыгышында булган вакыйгаларны һәр көнне телекомпанияның рәсми сайтында күзәтеп торырга мөмкин. Моның өчен үз смартфон камерагыз белән QR-кодны төшереп алып сайтка кирәк кирәк. Бирдә сез барлык тапшырулар, кызыклы мәгълүматлар белән таныша аласыз. Үзегезне борчыган сорауларны юллау мөмкинлеге дә бар. Экраннарда күргән номер буенча WhatsApp-та хәбәр калдырыгыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз. Коронавирустан прививка сорауда онытмагыз. Аны сату бик җиңел.